Бабай ауылына атама берген, исем берген Бабаевлар, бір туған Ян Борис, Құл Борис һәм Мұртаза Бабаевлар ауылға 1719 елда негіз салғанlar. Алар тумышлары белән Түбән Новгород мишәрләре булганнар. Оренбур губерниясында шик сагында хәрби хезмәттә үрнәкле хезмәтләре өчен патша аларны менә шушы башкорт җирләрендә үзләре җир сайлап, үз алды тормыш көтәргә мөмкинчелек белән бүләкләгән. Һәм алар менә шушы Идел буйлап, Ак Идел буйлап һәм Бөре елгасы буйлап килеп, табигатьнең шушы иң матур төбәгендә Бөре елгасы башланган Башкортстанда зурлыгы буенча 3-4 урында торган Бөре елгасы башланган чишмә булып, чишмәгенә алган җирендә bir яктан урман, bir яктан ялан, шундый матур җирдә авылга нигез салганнар. Бу 302 ел элек булган. Бер суы Моң дәрьясы, сайрар кышлар чакыра, сихәтле саф һавасы да күңелләргә илһам бирә, тагын да бер балкырга. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, хәзер без Бабай авылының искиткеч матур, гүзәл табигать кычагы Бөре елгасы буенда. Минем янымда шушы авылга, аның табигатына мәдхия җырлаучы Хәмдия Низаметдинова. Әйтегез әле, рәхим итеп, ни өчен сез менә шулай иҗат итә башладыгыз? Кызым, мин бит татар, үзебезнең саф милләт, саф Габдулла Тукай телле милләтебезнең мәркәзебез булган Казансыз яши алмыйм. Мин бит сезне күрмәй тора алмыйм бер көндә телевизор аша. Сагынуымнан кызым. Үзем аннан сугыш инвалиды белән 4 бала үстердем. Чит җирләрдә кызым. Башка авылда яшәдем. Үзебезнең Башкортстанда Кырмыскалы районында бабаемның авылы, ул Башкорт авылы булды. Үз авылымны үз телемдә сөйләшә торган рухи туганнарымны сагынуымнан үзем бакчада эшлим, эшем күп, 5 буныкларымны үстердем анда. Йөгереп киреп, кемдер диктовать итеп тора инде менә. Тизрәк язып куям да, эшем күп. Шуларны Кызыл Таңга җибәрәм, тутчы чыгаралар. Хәмдия Низаметдинова белән озак сөйләштек. Ул әтисенең Бөек Ватан сугышына китүен, сугыштан соңгы елларның авырлыгы хакында шигырьләре аша җиткерде. Бу очрашу турында тулырак халкым минем тапшыруында карый алачаксыз. Әлегә авыл тарихын дәвам итик. Әлбәттә, авыл бик тиз үскән. Үткән гасырның башында 1920 елда авылда 1466 кеше яшәгән. Авылда 3 мәчет, 2 мәдрәсә, 2 лавка, 3 тегермән булган. Аннан соң күп сулар аккан. Бабай авылында бүген бер мәчет, шушы көннәрдә аның 30 еллыгын билгеләп үттеләр. Әлхәмдүлилләх, халкыбыз булай тинак, тыныч, уңган, тырыш һәм һәр кеше инде үз керен үзе керә, әлхәмдүлилләх. Торган төбәгебез бик матур, бик күркәм. Инде безнең ата-бабаларыбыз дә кирәк. Карап сөйләп белгәннәрдән урынны сөйләгәннәр. Суыбыз да бар, урманыбыз да бар, җиләк-җимешләребез да бар, әлхәмдүлилләх. Бөтен яклап та бу золы, уңайлы төбәк инде. Инде кабат 1920 елларга кайтыйк. Бу 20 ел авылның шундый зур чагының соңгы елы булган. Киләсе 21 ел бөтен дөньяда, бөтен илдә булган ачлык, бу якларда ачлык бик каты булган. Авылның яртысын кырып салган ул. Шул ук елны, шул корылык бик эссе вакытта җәй аенда менә шушы үзәк урам да янгын чыгып, урам буеннан буена янып беткән. Әлбәттә инде аш кешеләр, ашаргалары булмаган, яшәр урыннары булмаган янгындан соң кешеләр чит якларга да чыгып китәргә мәҗбүр булганнар. Һәм инде менә шулай авыл халкы кәмегән. Анардан соң инде Бөек Ватан сугышы. Авылдан 221 яугир сугышка алынган, шуның яртысы 100дән артыгы әйләнеп кайтмаган, ятып калган. Ничек кенә булмасын, Бабай авылы яши, яшьләр китеп хезмәт итеп кайталар. Күп кенә авыл халкы үз эшләрен башлаган, җиләк-җимеш үстерәләр, умарта тоталар, мал асрыйлар. Безгә калса, бу авылда туып үскәннәр аны бер кайчан да ташлый алмас. Аның тарту көче нык. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Бабай авылы, Башкортстан Республикасы.